MTV. Xayrlı kicduslar, tәулікнің әлігі вақытында зәңгәр экраннар алдында янәдән сезне мин Ранил Нуриев сәламлим. Гаделсез рәвештә автомобилистлар көнен төшереп калдыруыбызны искә алып, бүген җырчылар белән автомобильләр хакында сөйләшергә булдым. Кем нинди тимер атта җилдерә? Кайчан, ничек йөрергә өйрәнгәннәр? Бу сорауларга җавап музыкаль биеклекнең бүгенге чыгарылышында. Башлыйбыз. Төшләрем дип җырлаучы Лилия Гыймадинова бүгенге чыгарылышыбызда безнең белән сау булаша. Ләкин янәдән бу көннәрдә төшерелүче клипы белән музыкаль биеклек югарылыгын яуларга киләчәген белдерде. Без аны әлбәттә көтеп калабыз, әлегә төшләрем клипын соңгы тапкыр карабыз. Тик мине күр төшләреңдә диеп әйткән идең сау булашканда төшләремдә күрәм сине хәзер югаласың таңына аратканында Yanamda dağın sinsiz günüm Dünya meşakkatı iğnemine Yarı eli tatlı düşlerim var Sağınğanda seni önümden Музыкаль биеклек киңлекләренә югарылыкка ынтылып, тамашачы күңелен яуларга дип Гүзәл Уразова килеп кушыла. Хит-парадыбызда җырчы мәхәббәт ул җыры белән катнашачак. Карыйбыз. Сагыш борчуларың юдыра Кирәк икән шашын хисләре белән Башкайларың тамам җуйдыра Мәхәббәт ул шундый серле үзе Бер тынада кабан давылый Йөрәкләрең генә түзеп торсын Яралы да үзе давалый Мәхәббәт ул шундый серле Мәхәббәтне аңлап булмый һич тә көтмәсәң дә килеп җитә ул Чуалта да синең уйларыңны сиздермичә синнән китә ул Мәхәббәт ул шундый серле үзе Бер тынада кабан давылый Йөрәкләрең генә түзеп торсын Яралы да үзе давалый Мәхәббәт ул шундый серле үзе Бер тынада кабан давылый Йөрәкләрең генә
Aşık ite iki yürekler Koştursa aşık yüreklerine Demek ol mehabet gerekli Mehabet ol şunday sırlı üzem Bir tınada koban davulay Yüreklerin güne tüzüp dursun Yaralı da üzü davalay Mehabet ol şunday sırlı üzem Bir tınada koban davulay Yüreklerin güne tüzüp dursun Yaralı da üzü davalay Yaralı da üzü Көтәсеңдер әткәй җыры белән музыкаль бейеклектә катнашучы Ришат Фазлый Әхмәтов руль артындагы хатын-кызларны аеруча бәйрәм белән котлап узды. Гүзәл затларга ул әлеге бәйрәмне руль артында түгел, ә пассажир урынында уздырырга киңәш итә. Юлларда аларсыз да бик куркыныч дип елмайды ул. Шаян Ришат бүген 9-нчы урында. Ötkenisidir etkey Kaytalamadım Şidde yırttı yazmış yollarım Sina atap jarım yazılmadı Yalgışımını soğurak anladım Yıllar ötken sayın akıl girer Yaş giresin etkey düşlerime Sağışlarım diye yüreğime Kaytıp bulamıyla kin ötkenige Kaytan sayın bizini karşı ala Üy karşında özgen bileşi Sağınabız seni barımızda Kirek şakta jilmik ineşi Yıllar ötken sayın akıl girer Yaş giresin etkey düşlerime Sağışlarım diye yüreğime Aytıp bulamıyla kin ötkenige Ömür uzayırıp şit şiirlerde Dünya kuvup şigelip zamanıma Bəxilligin sırap kalalamadı Ükenip
yaşayım şuna zamanıda. Yıllar ötken sayın akıl gerek, yaş geresin etkey düşlerime, sağışlarım diye yüreğime. Haydi kulum ile git ötkenige, haydi kulum ile git ötkenige. 8-nji orunda ornaşkan Alsuva Belxanova 2000-nji ýyldan okuruldy. Jırşynyň birinçi maşynasy akvamarin tüsündägi Девятка bolan. Jırşy gururlanyp ul şyrlarda автоледилар az boluwyn hem aralarında üze boluwy bilen maktandy. Bugunky günlerde jırşynyň ilki maşynasy bar, lekin Alsuva markalaryn sir edip kaldyrdy.
Рамил Закировның машина йөртү таныклыгы бар. Егет аны алганда имтиханнарны да җиңел генә тапшыра. Беренче машинасы исә Kia Spectre була. Җырчы машинаны үзе сайлап, бик теләп, яратып ала. Аны бик ярата идем. Хәзер исә җыяу йөрү сәбәпле аны нык яратуымны катырак аңлыйм дип искәртте. Эх, дәрт бар иден җырын башкаручы Рамил Закиров сезнең экраннарда. Буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek. Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Яшек дигән дәртебез, моң тулы күңелебез, җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармоннар, агылсын дәртле моңнар, шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Синде егетләр янында biz шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дамир Зинатуллин фикеренчә, машина йөртү техникага мәхәббәт егетләренең канына сеңгән. Шуңа күрә дә егетләр шулай иртә руль артына утыруына ул аптырамый. Җырчы үзе 18 яшендә үк машина йөртү таныклыгы ала. Бүген исә ул Калина машинасында җилдерә. Сагынамын дип моңланучы егет музыкаль биеклекнең 6нчы урынында. Хисләремә ялыктың салын, ник урладың карашымны, елмаерга сәбәп табын. Сөендердең син таң кышын, көтмәгәндән аккош кебек үтеп кердең җаныма, уйларымны әсир иттең. Күңелем сиңа ашкына сагынамын, таң йылдызым, синсез каламын ялгызым. Онытылам яннарыңда, дәва бирче җаннарыма.
Кашып барам Синсіз бәхетімді тапмам Қараңғыда Яқты ізін Миннен сиңа юлар салған Алдай алмам Сандуғашы Күңеліме Юл аштың Ізлейм сені Қиғаш қашын Йылмайдың да миннен қаштың Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарымда Дәуа берші жанарыма Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарымда Дәуа берші жанарыма Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарыңда дәуам берші жанарыма Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарыңда дәуам берші жанарыма Сағынамын Таң елдізім Сенсіз қаламын ялғызым Ұнытылам Янарыңда дәуа берші жанарыма Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар дуэтына да чира җитте, дуслар. Рөстәмнең беренче машинасы DOSP була, ә бүген исә җырчы Hyundai Santa Fe машинасында йөри. Рөстәм автомобиленә моторын дип кенә дәшә икән. Ул вакытта тимер атым бер дә киреләнми дип искәртте ул. Кулга кул тотынып җыры белән хит парадыбызда катнашучы Галиевлар бүген 5-нче. Исеңдәме җаным синең белән Тәүге кабат очрашулар Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар Гомерлеккә бергә кавыштылар Кулга-кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомергә бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга-кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомергә бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Yıllar uza biz senin белән Шул күркәм шул гашыйклар Туры булган безнең мәхәббәткә Барча галәм һәрча шаһидлар Кулга-кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомергә бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга-кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомергә бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә
гомер гülü birge Минем гашык күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомер гülü birge Минем гашык күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Минем гашык күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Хит парадыбызның 4-нче урынын яулаган Мөнир Рахмаев өчен иң якын дусты машина. Көнен төннәрен аның белән уздыра икән. Гастрольләрдә еш йөрү аркасында машинада куна дисәк тә була. Егетнең беренче машинасы Рәсәйдә җитештерелгән булса, бүгенге көндә исә Мөнир 4 миллионнан артык торган Porsche машинасында йөри. Ә мин әле яшь дип шатланучы җырчы сезнең экраннарда. Әйтерсеңлә күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек Ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек Ә мин әле яшь, уты тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, уты тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Шаулы дәртә яшьлегемне Һич җибәрәсем килми Ияреп яшьлек картының Күз яшьләрем тәгәри Ияреп яшьлек картының Күз яшьләрем тәгәри Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Узып барган яшьлегемне Ничек куып тотарга Кычкыра мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Кычкыра мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60
Илназ Гарипов әлі күптән түгел генә машина йөртү таныклыгын алыштырган. Димәк, егетнең ким дигәндә 10 еллык стажы бар. Ә беренче машинасы ВАЗ-2101. Халыкта аны копейка дип йөртәләр. Ә бүгенге машинасын егет эш аты белән бер диде. Бөтен аппаратурам, техникам биредә дип сөйләде Илназ Гарипов. Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yoqdi xatiralar barlar vaqt Mashaqqatli kunlar orasidan Bir minutqa barin unutali Izga tushir biz mangiga tugal Nilar deb javob berar ekan Fanilikda isarlangan ko'ngil Ey shababaz vaqt jikmiymish Turmush degan vaqt uyanda Baba almayız şu O'zi bir minutlik dunyodan Bir minutqa sabr etib qara Turmush imsimdirib turgan malda Aqlanular g'ina birini turmas Gidip barsak ruhi yarılı halde Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yoqdi xatiralar barlar vaqt Mashaqqatli kunlar orasidan Shababaz vaqt jitmiymish Turmush degan vaqt uyada Bir minutda vaqt topa olmaymiz shu O'zi bir minutlik dunyoda Shabab
Бар татар milleti yıl devamında zarıgıp ketken zor ümitler bağlagan Tatar Jırı Festivali bu yıl 16 dekabr gününe gadettegi Şer Piramida Köngül aşı zalında uzaşat. Mındı şarаны sin elbette öz күзләреңне күрергә тиеш. Biletler satoda аларга ашак. Хәзер киләсе резидентыбыз музыкаль биеклекнең икенче урынын яулаучы Эльвинаны тыңлабыз. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, җаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгә. Alda mine eyde, alda mine, alda mine kilası yasa, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kiyası. Heyde bitsin yansın dürülep yürek, mehabetsiz ona nerse girek. Süyülerde adaşasım kile, bir yanasım kile, dik şul dille. Alda mine eyde, alda mine, alda mine kilesi yasa, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kıyası. Sin kabızgan utta kıyası. Фирдус Симаев берничә ел Toyota внедорожнигында йөргән була. Бар машинам да яхшы булды. Гел үземә шаган сыйфатлы, җитез тимер ат сайладым дип сөйләде Фирдус. Хәзер исә җырчы Татарстан буенча Porsche Cayenne белән җилдертә. Бүген Фирдус Симаев музыкаль биеклекнең абсолют лидеры. Карыйбыз. Alıştırmam seni berkimge, nur bulup bal giysin günilde. Yerek durum senin eşinle, tolsun bardır süyük eşinde. Yaratam, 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 sözlerimde mınkaç yangratam. Minna başka kirek tügülle, iksin güne minnim küngülde. Yaratam, yaratam, yaratam,
Бигерек шеп жыр. Кім жырлый bu жыр нәби? Kozanlar bir kolхозник, Türlüş Tabayev деген malay. Demek Rabbim şulay yaratkan, Üzesine mina karatkan, Ömür bu yatlık yeneşe, Bekit bir deyip neşe. Yaratam, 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 Sözlerimle min kacan ratam, Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Yaratam, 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 Sözlerimle min kacan ratam, Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Barışularga salmik janlarını, Karşı alı güzel tanlarını, Gileşeklik yaktı yolunda, Senin kulun benim kulumda. Yaratam, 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 Sözlerimle min kacan ratam, Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Yaratam, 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 Sözlerimle min kacan ratam, Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde. Minna başka kirek tügüller, İksin güne minin küngülde, İksin güne minin küngülde. Достар, темір атларыгыз ватталмасын, сезне еш борчуга салмасын. Юлларда хавыф хәтерсез йөрегез дигән теләктә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Киләсе атнада шушы ук вакытта очрашырбыз. Пока.